Nindi problemlar менә сәхнәгә чыга алмый тора әле сезнең? Яки чыгарып булмый аны? Сез аны кайдан Хатын кыз проблемасы. Артистлар, артисткалар. Менә Тотарда хатын кыз юморы юк. Ул бер бездә генә ул. Чыкты менә Үлия Никандровна, Князева. Кая ул гафу итегез? Ул бездән китте. Сәбәбен әйтә аласызмы? Аны мең тапкыр сорадылар. Ну, менә валлахи да мине Мең тапкыр сорадылар, мин сәбәбен белмим. Миннән дә сорап җибәрделәр менә шулай. Китте ул без аның белән берни талашта, бер нәрсә дә юк. Китеп барды ул бездән. Туйгандыр бәлки, белмим бит. Мин дә шулай әйтәм инде. Ну, театрдан кем генә китмәй инде. Менә монда бит эшләп караган кеше генә белә нәрсә икән. Менә дөрес әйтәсең. Монда бит җиңел түгел, хатын кызга тем более. Вот, аның бит әле үзенең ул бит бик көчле генә режиссер, ул безнең Төбән Каманың Сабантуйларын язган кеше бит инде. Ул менә сезон узагына уже тотынадыр язырга сценарийларын, ниләрен. Шуңа күрә мин ул кешене бер кайчан да начар дигәнем булмады. Аны кайсыр журналистлар әрсәдер анда уйлап чыгарып желтый пресс язып чыктылар. Вот. Ансын күрмәдем, ләкин менә халык бу апа хәзерге ханыма исемен гафу итинде оныттым. Әле ияләшә генә башлаган акысы. Ияләшә бетмиләр кайбер. Ну, минем әйтәсе килә, аны дөрес итеп аңлаган кеше Гөлгөнә Зәйнуллин ул, Татарстан атказан артисткасы. Мин аны чакырып китердем үзем. Менә ул килгәч, монда яңа әйберләр дә чыкты, бик матур гына. Универсаль артистка. Ул театральное училище бетергән, Тинчуриннарда уйнап биргән профессиональ артистка. Менә шуңа күрә без ул килгәч икенчерәк әйберләргә дә кирип китте хәзер. Үзебезнең стильдән читтәрәк. Менә быелгы программада безнең авылдан чыгып китү. Ул бөтенләй безнең стильгә теге яңгырашарак направлениедән килеп керде. Менә хатын кыз юморы турында сөйләшкән идек. Безнең халык ияләнмәгән. Менә үзең әйтәсең бит ияләнү. Менә ул күп ел жүргәч Үлия Никандровага ул энергичный артистка инде. Тавышы да, мимикалар көчле. Да. Ну менә яшь кызлар бездә бик узак тормадылар. Чөнки кайсы кияүгә чыга, кайсыны өйрәнеп кенә бетәләр, китеп баралар. Сезгә дә күңелсездер инде алдан соң. Өйрәтеп бетергәннән соң. Да, ул тагын өйрәтергә кирәк. Тагын өйрәтергә кирәк. Аннан соң универсальность җитмәй, теге күбесе укымаган бит. Менә безнең ике кыз бар монда, алар икесе укыганнар. Берсе театральный училище бетергән, берсе. Сезгә айма бармы соң укыган? Сәләте мөһимдер бит инде. Сәләте мөһимрәк. Но бит бөтенләй ниткән кешене әзрәк бар өйрәтергә кирәк сәхнәләрне. Ул бисә кирдә без үзебездә шулай. Кемдер өйрәтергә тиеш кешене. Топтырылса сразу. Мәктәбегезне ачырга кирәктер инде сезнең. Мәктәп шушында инде безнең. Шушында.